халкының талантлы уллары аның йөзен билгели. Гомерен халкыбызның тарихын, әдәбиятын, нәкыш сәнгатен өйрәнүгә багышлаган әдәбият галиме, нәкышче, рәссам, гарәби каллиграфия сәнгатен тергезеп, яңартып җибәрүче каллиграфист, хаттат Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе мөгаллим Нәҗип Нәккаш үзебездә кунакта. Нәҗип абый, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Сезне һәр вакыт күрүебезгә бик шат. Әле август аенда гына күрешеп, сезнең юбилей уңаеннан китап чыга дип сөйләшеп калган идек. Ниһаять, ул китапны киштәләрдә күреп булаймы? Әле яңадан гына табадан төшкән дип әйтергә мөмкин. Октябрь ахырында гына чыкты. Сездә булгач бит ул үзенчәлекле була. Менә алдында инде сезнең туграгыз, монда бөтенләй бер аңлашылаймы? Шып баручы күгәрчен. Һәм менә бу әйттергәч, аның тагы бер тышлыгы пайда була, шулай бит? Монсы инде традициягә ихтирам билгесе, гарәби язу белән башкарылган. Нәрсәне аңлата? Шул ук сүзләр гарәп язу белән язылган Нәҗип Нәккаш һәм уртада машалла. Аллаһ теләгән нәрсә. Субханаллах. Яңгырый, әйе. Әлеге ушбу китапта нәрсәләр тупланган? Нәрсәләр белән таныша ала әлеге китапны үзенә алучы кеше? Бу альбомда минем бер 30 елдан артык башкарылган иҗат эшләре, гарәби каллиграфия буенча башкарылган эшләр. Ул 5 бүлектән тора. Беренче бүлек Тукайның шигырьләре белән башкарылган шамаилләр, Тукайның кайбер шигырь юлларының Коръән хәдисләр белән аваслаш, монда Коръән һәм хәдисләрдә кирип киткән. Икенче бүлек татар шагыйрьләренең Кулгалидан башлап Муса Җәлилгә кадәр булган шагыйрьләрнең хикмәтле шигырь юллары белән шулай ук шамаилләр. Монда безнең тарихта, әдәбиятта, мәдәниятта бөтенесе дә чагыла. Менә бу чөнки монда иң теге күренекле күзгә ташына торган текстлар сайланып алынды. Менә бит. Замана бизәге, мосы сезнең юллар ахыраймы? Юк, Нәҗибә Сафиныкы дигән. Теләсә кайсы заманның бизәге булган кеше бизи ала замананы, кешенең изге эше. Саның, җаның үзеңдә, иман нуры йөзеңдә, бизәк синең сүзеңдә, заманага үзеңдә. Менә бу китап гомумән ничек уйлыйсыз, ничек барлыкка килде ул? Кем тәргеш, нәрсә тәргеш булды дигәндәй? Әле мин сөйләп бетермәдем. Уйлар биләп алды икән сезне. Монда безнең татар милләтенең бик шәхесләре сериясе бар. Беренче тапкыр бу чыга. Моннан 10ннан артык монда шамаил плакат дип атала. Монда безнең Каюм Насыйридан башлап, Шиһабетдин Мәрҗәнәләрдән башлап, Муса Җәлилгә кадәр булган безнең бик шәхесләрнең тугралары һәм алар турында әйткән сүзләр яки аларның үзләренең хикмәтле афористик сүзләре. Менә бит шуларның берсе. 3 наданга алмашынмас бер язу белгән кеше. Мәгърифәт истәр, иренмәс һич кеше булган кеше. Менә бүгенге әле кеше өчен бүгенге безнең зыялылар өчен кызыклы бүлек, монсы инде тугралар. Монда безнең шагыйрьләрнең, язучыларның тугралары, журналистларның, монда дәүләт эшлекләренең, рәссамнарның тугралары һәм ахырда берничә гаилә туграсы да. Менә инде монда хәзерге әле исән булган кешеләрендә булар инде мәрхүм булган кешеләрендә, чөнки инде мин 30 елдан артык җәйттән бу туграларны, менә шундый тугралар тупланган. Татар бәхете өчен мин җан атармын, татар бит мин үзем дә чын татармын. Тукай. Менә сез шул татар өчен җан атучы буларак шул китапны чыгарга уйладыгыз, менә уйладыгызмы? Ничек барлыкка килде? Татар милләт өчен чыгарылды һәм нәкъ бик гади эшләнде бу китап. Нәкъ саф татар телендә бөтен ас төшермәләр, чөнки бу гарәп язуында булганлыктан моны һәркем әле аңлый, укый алмый. Гадәттә шушы гарәп язуын үзләштергәннәр. Мәчет мәдрәсәләр тәмамлаганнар һәм өлкән яшьтә булсалар да төрле мәдрәсәләрдә безнең мәчет каршындагы курсларда укыган кешеләр укый ала. Ләкин менә аңлашылсын өчен монда ос төшермәләр, ягъни татарча аларның текстлары язылды. Шуңа күрә бу минемчә менә хәзер гарәп язуын өйрәнүчеләр өчен бер үзенчә бер өйрәнү әсбабы да булып торырга мөмкин. Чөнки монда гадидән башлап өйрәнеләсен, чиста гарәп теле түгел, гарәп язуы татар теле аша бара монда. Шуңа күрә менә хәзерге
мәдрәсәдәге яшьләр өчен дә һәм мәктәп безнең мәлек татар гимназияләр бит, аларда шулай ук гарәп язу өйрәтелә. Алар өчен дә бер үзенчә уку асбабы булыр. Булып та бара ала. Чынлап та күп мәктәпләрдә хәзер гарәп дәресе бирелә. 30 еллык эш нәтиҗәсе дидегез монда тупланган әсәрләрдә шулай бит? Сайланып алынган әйберләр. Монда тагын әле кирә алмыйча калган әсәрләр, эшләр бармы сезнең? Бар, әлбәттә. Менә мин бит инде соңгы елларда мәчетләрнең бизәле өчен эскизлар ясадым. Һәм шактый мәчетләр аякка басты. Менә соңгысы Габдрахим Утасыйман исемендәге Алтан мәчете, бу имәнлек урамында аякка баскан. Баштан аяк ул минем эскизлар буенча бизәлде. Һәм башка мәчетләр бар. Һәм моннан тыш тагын минем әле бизәнү әйберләре, ювелирлык әйберләре эшләгән мөселманча, гарәпчә язулар белән күп эшләнмәләр бар. Һәм тагын хәбәр ташлары. Мин үземчә хәзер мөселманча Казан ханлыгы чорына стилендә хәбәр ташларында эшлим, һәм булар менә күп берсе инде бөтен безнең телевидение аша халыкка мәгълүм булды. Рафаэль Ильясовка эшләгән хәбәр ташы. Менә булар инде киләчәктә аерым бер альбом булып чыгарга өметләнәм. Аларда халыкка бик кирәк. Менә бу китап искиткеч китап. Ул гыйлем дә истей, күзне дә иркәли, җанга да дава шифа булып бара, чөнки ул һәр яктан да тулы. Сезнең эшләрегез китаптан тыш тагын кайларда күреп була? Китаптан тыш минем төрле журналларда чыгып килә әйберләр. Аннары минем мәлеменнән тыш тагын аерым шамайлар менә шушындый буклет рәвешендә дә чыгара тиеш китап нәшриятында. Гомумән китап нәшрияты миңа игътибар итте, мин аларга бик зур рәхмәтемне белдерәм. Татар милләте өчен менә безнең үзебезнең әдәбият, үзебезнең тарих, менә шушы визуаль күренекле гәүдәләнешле рәвештә халыкка килеп җитә. Бунда инде озаклап укып торырга кирәк түгел, бер шамаил аркылы тарихның бер өлеше ачыла. Күргәзмәләргә килгәндә? Күргәзмәләр бара. Менә быел минем өчен бик уңышлы ел булды. Бөгелмәдән республиканың көнчыгышыннан башладык без. Аннары менә 6 айга якын минем Казан Кремлендә Хәзинә галереясендә күргәзмәм булды. Үзегез беләсез, Кремлдә халык күп йөри, туристлар күп йөри, искиткеч күп халык карады. Һәм менә әле үткән атнаның башында гына без Чүпрәле районы Түбән Чакы авылында, бу Хадият Басыйның туган авылы, Рафаэль Ильясовның туган авылы, һәм атаклы эшмәкәрләр Шәһабетдиновларның туган авылы, шушында мәктәптә зур күргәзмә ачтык, семинар, конференция үткәрелде. Менә бу күргәзмә дәвам итә әле. Һәм инде башка районнарда минем күргәзмәне сорап тора. Шулай ук чит төбәкләрдә дә сез бик мәртәбәле шәхес. Әлхәмдүлилләh. Үзебезнең татар милләте өчен җанып киеп яшәвегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакырыгызга. Тормышта